Сәлем, достар, артист буласың киләме? Алайса апушка кил. Берничә мизгелдән без сезнең белән кастингта очраша башлыйбыз, әйме бер нәрсә турында да дулкынланмагыз. Үзегезнең яраткан шөгылегезне, ниләр эшләргә яратасыз, үзем турында сөйлисеңме, бөтенләй курыкмагыз. Апуш ул балалар театр студиясе. Моңа Сәйдәштә генә бар иде. Тиздән Чулпан һәм Ленин исемендәге мәдәният сараенда да ачылачак. Шул уңайдан кастинг үткәрделәр. Мин яратам шигырь сөйләргә, яратам үземнең рәсемнәр ясарга. Мин шундый урысча әйткәндә творческий личность. Мин бүген жюрины җыр белән алам һәм биим. Мин бала чагымнан да үземне җырчы буларак та күргән идем. И үземне артист буларак та күрергә тели идем. Хәзер мин сезгә шәпәкләр булып күрсәтәм. Здравствуйте. Мне форму на девочку. Лариска, давай. Кемдер җырлый, кемдер бии, кемдер шигырь сөйли. Барысы да жюрины үзенә каратырга тырыша. Мин шук малай, үткән малай, ут малай. Мин бик улган. Бар белән көлдермин, тапкырмин. Менә кич, зур авыз өстендә чыктым калмады. Көмешләрдән бөтенләр вә саралар грабовка. Исегез китәр карап торсагыз, бер туктамыйча шәйни битсагыз. Артист булырга теләгән кеше бөтен нәрсәгә әзер булырга тиеш. Көтелмәгән хәлләргә дә. Шуңа бәя бирүчеләр биремнәр дә әзерләп куйган. Артист кеше нинди булырга тиеш? Бу сорауны без катнашучыларга да бирдек. Артист кеше биергә тиеш, үзен әйбәт тотарга тиеш, кешеләрдән курыкмаска тиеш, җырларга тиеш, биергә тиеш. Әйттем инде, артист булырга тиеш. Артист кеше дулкынланмаска тиеш. Минем кебек түгел. Мин дулкынланам әз генә. Һәм булам дип үзен булам дип әйтергә тиеш. Ул бит куркып торса ул булмаячак. Каушата шул. Көндәшләр дә күп бит. Кастингка 80 бала килгән иде. 30-ны гына сайлап алачаклар. Безнең Алла бирсә нәтиҗәдә ярты елдан соң музыкаль спектакль куярга исәп. Шуңа күрә без балаларны бүген җыр сәләтендә карыйбыз, бию сәләтен, ритмга баса беләләрме, юкмы. Татар теле бик әйбәт булырга тиеш. Менә шушы критерийлар буенча ул үзен иркен тотарга тиеш. Ул ачык булырга тиеш, сөйли белергә тиеш. Шуңа күрә без инде хәзер үк спектакль чыгарырга булгач, без менә сәләтен менә карарга, табигатьтән бирелгән сәләт булса әйбәт. Апушта балалардан артист ясаячаклар. Аларга актерлык осталыгы, сәхнә теле, вокал, сәхнә хәрәкәте дәресләре керә. Барысы да татар телендә. Аннары үзләре спектакль куячак. Безнең декаленияда инде Зөлфия Вәлиева белән Миләүшә Шәйхетдинова төп остазлар, алар спектакль әзерләячәкләр. Ләкин сер булып калсын әле, бөтен планнарны сөйләп бетермик. Кастингта 38 баланы сайлап алдылар. Алар 2 атна буе дәресләргә йөрәячәк. Аннары 30-ын гына калдыралар. Балалар студияга бушлай йөри. Әйдән авай, ирәсин, арт аягын берләтеп, ава, туттырып. Алар шуннан аналарны, балаларны кырга кудылар. Азаптылар шуны.
тагын бер кастинг 11 сентябрьдә Чулпан мәдәният үзәгендә үтәчәк. Сәләтле татар балаларын анда да көтәләр. Чулпан мәдәният үзәгендә без юнәлешне мюзикл юнәлешендә алып барырга җыенабыз. Шуңа күрә балаларга да төп шарт җырга, биюгә икесенең берсенә булса да тәгаенлек булырга тиеш, өстенлек бирелә. Һәм инде планнар буенча декабрьнең ахырында Казан тамашачысын без спектакльләргә көтәчәкбез. Алла бирсә, барысы да әйбәт булсын.